Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Безнең ишек алды программасы дәвам итә. Быел 55 йорт яны территориясе яңартылачак. Түбәнкамның перинаталь үзәге дезинфекцияга ябылды. Ярдәм сорап кая мөрәҗәгать итәргә. Күңел җылысын кушып, Егерме икенче гимназия укучылары хәрбиләргә мендәрләр тегәләр. Туган тел хакына. Республика Аксакалар шурасы рәисе чыгышларында безне түбәнкамлыларны үрнәк итеп күрсәтә. Татар телен саклау һәм үстерү буенча координацион совет әгъзалары Ратмир Биләев белән очрашты. Сәламәтлек сукмагы паспортлы булды. Проект Россиянең бердәм маршрутлар реестрына кертелгән. Юбилей елында күләмле проектлар гамәлгә ашырылачак. Быел Түбәнкама 60 еллыгын билгеләп үтәчәк. Аның кысаларында социаль объектларны капиталь ремонтлау, җәмәгать урыннарын төзекләндерү, юлларны яңарту планлаштырылган. Эшләр республика һәм федераль программалар буенча башкарылачак. Гомуми күләме 20 миллиард сум. Бүген Ратмир Биләев берничә объектта булып, эш барышы белән танышты. 49-нчы балалар бакчасында ремонт эшләре башланган иде. Фасадны, тәрәзәләрне, түбәләрне һәм инженерлык коммуникацияләрен яңарту планлаштырыла. Моңа 50 миллион сумнан артык акча каралган. Хәзер территорияны төзекләндерү өчен өстәмә акчалар җәлеп итү мәсьәләсе тора. Тагын 20 миллион сум кирәк. Балалар бакчасын шәһәрнең 60 еллыгына сентябрьгә ачарга ниятлиләр. Мы можем здесь и на дронах летать, можем на беспилотных наземных аппаратах тоже ребят обучать. В том числе можно и концерты проводить. Әлеге объектта яшьләр үзәген ачарга планлаштыралар. Бина ташланды хәлдә. Монда 62-нче һөнәри лицейның производствода укыту остаханәләре урнашкан булган. Ремонтка республика бюджетыннан 140 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Город встретит с новыми обновленными рядом объектов. Шәһәр үзенең 60 еллыгын яңартылган объектлар белән каршылаячак. Шул исәптән без беренчеләр йортын ачачакбыз. Бу да безнең шәһәр өчен зур бүләк. Эшләрне дәвам итәбез ди Ратмир Биләев. Район башлыгы тагын 2 объектны төзелеп килүче Аккаен мәчете белән Түбәнкама автовокзалын карап чыкты. Беренчесе иганәчеләр хисабына төзелә. Автовокзал да зур чыгымнар таләп итә. Түбәнкаманың 60 еллык юбилеена шәһәрнең инфраструктурасын яңартуга республика федераль бюджетлардан 20 миллиард сум акча бүлеп бирү каралган. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Максим Липин, НТР яңалыклары. Быел Түбәнкамда 55 йорт яны территориясе яңартылачак. 47-се шәһәрдә, 8-е районда. Капиталь ремонт безнең ишегалды программасы кысаларында узачак. Хәзер әзерлек эшләр бара. Белгечләр көрәчәк адресларның берсе студентлар урамындагы 8-нче йорт. Биредә юллар төзекләндереләчәк, машина кую урыннары киңәйтеләчәк, заманча балалар уен мәйданчыгы урнаштырылачак. Безнең ишегалды программасы 2020 елдан бирле Татарстан рәисе тәкъдиме белән тормышка ашырыла. Бу вакыт эчендә Түбәнкамда 401 йорт яны территориясе тәртипкә китерелде. Балалардан хәрбиләргә җылылык. 22-нче гимназия укучылары егетләребез өчен мендәрләр әзерли. 8-10 сыйныфларда белем алучы кызлар хезмәт дәресе вакытында эшлиләр. Берәүләр тукыма кисә, икенчеләре шуларны тегә, өченчеләре җылы эшлек белән мендәрләрне тутыра. Бердәм эшнең нәтиҗәсе дә татлы диләр. Балалар коры душ һәм эшлем өстенә килә торган шелтәр дә ясыйлар. Бу эшне оештыруда игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары зур ярдәм күрсәтә. Олар осталык дәресләр үткәреп, кызларга кирәкле киңәшләрен бирәләр.
Түбән Камның перинаталь үзәге планлы дезинфекция үткәрү өчен ябылды. Булачак әниләргә борчылыр сәбәп юк. Бу бала табучы хатын-кызларның һәм яңа туган сабыйларның иминлеген тәэмин итү өчен үткәрелә торган даими чара дип хәбәр ителә хастаханәнең матбугат хезмәтендә. Санитар гигиена эшкәртүчләре 2 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Бу чорда Түбән Камда яшәүче хатын-кызларга Ярчалыдагы Кама балалар медицина үзәгендә, Зәйдәгеләргә әлмәттә ярдәм күрсәтеләчәк. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077. Эш тәҗрибәсе белән уртаклаштылар һәм киләчәккә планнар билгеләделәр. Татар телен саклау һәм үстерү буенча координацион совет әгъзалары Радмир Биләев белән очрашты. Киңәшмәдә мәгариф учреждениеләре, иҗтимагый оешма хезмәткәрләре, Түбән Кама аксакаллары милли тәрбия буенча фикер алыштылар. Бу хакта алдагы материалда. Республика Аксакаллар шурасы рәисе чыгышларында безне Түбән Камаларны үрнәк итеп күрсәтә. Бүгенге көндә Түбән Кама районы Аксакаллар шурасында 32 әгъза һәм 2 кандидат. Аксакаллар шурасы рәисе еллык эшчәнлек белән таныштырам. Түбән Каманың тәҗрибәле мөхтәрәм өлкәннәре, балалар бакчалары, мәктәпләрдә еш кунак, милли тәрбия, аларны борчыган мөһим сорауларның берсе. Муса Җәлил исемендәге 1-нче гимназиядә капиталь ремонт башлану турында хәбәр аларны аеруча сөендерә. Татарская гимназия, там и идеология там. Муса Җәлил исемендәге татар гимназиясендә ремонт ясау бөек шәхеснең юбилей елына туры килә. Тантаналы ачылышында Рөстәм Нургалиевич та катнашыр дип ышанам. Ремонтка 320 миллион сум күләмендә финанс ярдәм булып бирелә. Татар телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре координацион совет әгъзаларының киңәшмәсендә көн кадагына куелды. Милли җанлы Түбән Камалар теләк тәкъдимнәрен Радмир Биләевкә җиткерделәр. Киңәшмәдә мәгариф учреждениеләре, иҗтимагый оешма хезмәткәрләре, Түбән Кама аксакаллары, конгресс вәкилләре катнашты. Язулар, ике телдә булсын өчен дип, төсләребез, милли төсләребез булсын дип, шәхесләрне онытмаска һәм аларны шәһәр белән бәйләргә дип тырышабыз. Чөнки монда төзелештә бик күп халык катнашкан һәм шул вакытта татар халкы да үзенең зур өлешен керткән. Без дә аларны антыга тиеш түгел һәм үзебездән килгән буынганнарга аны тапшырырга тиеш булабыз. Ул безнең бурыч. Шуңа без инде төрле фестивальләрдә катнашып, төрле чаралар оештырып, анда инде үзебезнең кем икәнебезне белгәргә тырышабыз. Эшлекле киңәшмә 3 айга бер мәртәбә үткәреләчәк. Комиссияның рәисе Хәмзә Бахманов аның әйтүенчә Түбән Камада милли телләрне саклауга һәм үстерүгә зур игътибар бирелә. Бу сорау бүгенге көндә өстенлекле бурычларның берсе булып тора. Гөлия Нигъматуллина, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Батыр спорт комплексы янындагы урман массивында урнашкан сәламәтлек сукмагы паспортлы булды һәм рәсми рәвештә федераль дәрәҗәдә танылу алды. Бу проект Россиянең бердәм маршрутлар реестрына кертелгән. Хәзер ул ел әйләнәсе актив ял итү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен иң яхшы урыннарның берсе. Монда төрле яшьтәге кешеләр җәен урман буйлап йөреп кайтырга, велосипедта узышырга, кышын чаңгыда шуала. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, исән, имин булыгыз.